Татарстанның халық артисты Илсур Сафин үшін узып баручы ел юбилей елы буларак истә кала. 40 елдан артык эшләү дәверендә җырчының саллы гына репертуары тупланган һәм үз тамашачысы булдырылган. Татарстанның халық артисты Илсур Сафинның юбилей концертын безнең хәбәрчеләр дә күреп кайтты. Җырчыны тамашачы сәхнәдән 4 сәгать җибәрмәде. Хәер, алар алдында чыгыш ясаучы Татарстанның халык артисты Илсур Сафин да җан атарларыннан аерылырга ашыкмады. Иҗади эшчәнлек вакыты эчендә тупланган бай репертуарыннан берсеннән-берсе матур, мәгънәле эчтәлекле җырларын яңгыратты. Үзебездән бик күп нәрсә тора. Телебез, динебез булганда, гореф-гадәтләребез булганда, безнең татар халкы бер кайчан да бетмәячәк. Үзебездән тора. Бөтенесе дә үзебезнең кулларда. Озак еллар Илсур Сафин осталыгын Казан мәдәният һәм сәнгать институтында укытып, яшь буын җырчыларга тапшыра. Бүгенге көндә танылган җырчы рок мәктәбендә вокал дәресләре алып бара. Шәкертләре барысы да үз тамашачысын сәхнәдә үзләренең урыннарын тапканнар. Бу остаз өчен әлбәттә зур бәхет. Иң беренчедән мин әйтер идем, ул бик гади кеше. Бик ихтирамлы, акыллы, үз фикерен йөртүчән кеше. Шуңа күрә дә без аны ул үз сүзле һәм дә инде дөрес фикерле булган өчен, шуңа күрә дә без аны бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Ул шундый юмарт, безгә җырның бик күп матур җырлар өйрәтте. Мин ул өйрәткән җырларны һаман да башкарам. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Илсур Сафин татар композиторларының әсәрләре яңа язмалар өстендә эшли. Сугыш һәм тыл ветераннары сугыш җыры балаларына багышлап 2010 елдан алып хәйрия концертларын оештырып җибәрә. Киләчәктә дә Батулла әйтмешли, халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт итәргә ясым. Сәнгать диңгезендә киләчәктә дә колачлап, иркенләп йөрик. Тату яшәп, тигез гомер кичереп, дуслар, коллегалар, яраткан тамашачым белән Татарстаныбызга, татар халкына, милләттәшләребезгә сәнгать мирасын калдырасым килә дип хыяллана ул. Мирасны калдырырга кирәк. Бездән соң нәрсәдер калсын, яхшылык калсын, матурлык калсын. Әле андый җырлар да яңгыраячак. Эльза Ахмәтҗанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.